Чаваш челги бурчухне тынже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру халыклар бердәмлеге көне. Төрле милләтләрнең үзара бәйләнеше, төрки халыкларының рухи якынлыгы һәм күптән түгел мәркәзебездә узган Казанда Шәрык базары халыкара эстрада фестивале хакында. Татарстан Республикасы төрле милләтләр һәм диннәр тупланган урын булуы белән уникаль. Биредә 173 милләт вәкиле яши. Шуңадырмы республикабыз, 1000 еллык Казаныбыз күп кенә милли мәдәниятләрне җәлеп итү үзәге булып тора. Ул бигрәк тә төрки дөньяның көнчыгыш халыкларының аерылгысыз өлеше. Төрки халыкларының тарихи бәйләнеше тирән тамырлы. Безнең телләребез, мәдәниятебез, этник башлангычыбыз, дөньяга карашларыбыз охшаш. Шуңа да без бер-беребезне бик яхшы аңлыйбыз һәм яратабыз. Милли мәдәни традицияләрне тормышка ашыруда рухи якынлык тоябыз. Тик охшашлык булуга да карамастан, һәр милләтнең үз мәдәнияте, үз сүзе, гореф-гадәтләре, кабатланмас тарихы бар. Шуның белән ул уникаль һәм кызыклы. Мәркәзебездә күптән түгел Казанда Шәрык базары төрки халыкларының халыкара эстрада фестивале гала-концерты узды. Фестивальдә чит илләрдән Азәрбайҗан, Казахстан, Кыргызстан, Кытай, Якутия, Молдовия, Төркмәнстан, Төркия, Үзбәкстан, Россия регионнарыннан Алтай, Башкортстан, Дагестан, Ингушетия, Саха-Якутия, Тыва, Чечня, Чувашия һәм Татарстан катнашты. Әле узган ел гына нигез салынган фестиваль дөньяның төрки халыклар яшәгән һәр почмагында диярлек кызыксыну уятып өлгергән. Ул Россия төбәкләрендә генә түгел, чит илләрдә яшәүче милләтләрнең дә мәдәниятен яктырта, халыкларны очраштыра, таныштыра һәм берләштерә. Фестивальнең максаты да халыклар арасындагы мәдәни багланышларны, дуслыкны ныгыту, төрки һәм көнчыгыш халыкларының иҗаты белән якыннанрак таныштыру, милләт-ара хезмәттәшлекне үстерү. Казанда Шәрык базары дип аталучы әлеге уникаль фестиваль Татарстан Республикасы президенты, Мәдәни инициативалар федераль президент фонды һәм Татарстан Республикасы мәдәният министрлыгы ярдәме белән Рәшит Вахапов исемендәге Татар мәдәнияте иҗтимагый фонды тарафыннан оештырылды. Фестивальгә безнең хәбәрчебез дә барып кайтты. Киләсе сюжет шул хакта. Әле узган ел гына нигез салынган фестиваль төрки халыклар яшәгән дөньяның һәр почмагында диярлек зур кызыксыну уятып өлгерде. Бу инде шундый зур дәрәҗә, шундый кыска вакытта булдыра белү миндидер бик сөенечле һәм мактаулы күренеш. 27 октябрь көнне Пирамида концертлар залында Казанда Шәрык базары фестиваленең гала концерты гөрләде. Шара чын мәгънәсендә мәдәниятләр һәм милләтләрнең зур бәйрәменә әверелде. Дорогие друзья, уважаемые гости, визитная карточка Татарстана – то, чем мы гордимся на протяжении многих лет. Это межнациональный мир и согласие, являющийся прочным фундаментом совместного проживания представителей 173 наций и народностей. В Татарстане 4 миллиона человек. В Татарстане созданы все условия для защиты их интересов, сохранения языка и культуры. Все это результат последовательной и системной работы, проводимой руководством республики с опорой на институты гражданского общества. Бүгенге көннең вәзгыятенә карамастан, әлеге фестиваль халыкларның бердәмлеген күрсәтә. Егерме елдән һәм Россия төбәкләреннән килгән төрки телле башкаручылар тамашачыларны чыгышлары белән таң калдырды. Әлбәттә, безнең киләчәккә планнарыбыз бик зур. Мәсәлән, без фестивальне халыкара төрки эстрада фестивале дип башласак та, аның исемен без Восточный базар в Казани дип әйттек. Шуңа күрә безнең фестивальгә башка бик күп менә бу Восток дигән төшкә кергән халыклар да кызыксыну белдерә.
Әйтик шул ук Кытайлар әйтә, нишләп без анда юк? Таҗиклар әйтә, Чечня, Ингушетия әйтә, нишләп без анда юк дип. Бу әлбәттә безне сөендерә. Димәк, без киләчәктә фестивальнең масштабын, рамкаларын, географиясын киңәйтергә менә дигән нигез бар. Һәм менә бүген узалынып торып килүегез без әлбәттә бик ошылган идек. Шуны күрсәтә, димәк, бу безнең тамашачыга да, халыкка да кирәк. Фольклорчылар башка милләтләр белән чагыштырып караганда гына үзеңнең милләтең нинди үзенчәлекле булуын аңларга мөмкин ди. Шәрык базарында рәхәтләнеп чагыштырырга да, милләтең белән горурланырга да мөмкинлек туды. Төрки халыклар территориаль яктан шактый зур киңлекләрне били. Алар яшәгән урыннар Көнчыгыш Европа, Үзәк һәм Төньяк Азияның киң мәйданнарына, Балканнан Бөек Кытай диуарына һәм Үзәк Ираннан Төньяк Боз океанына кадәр сузыла. Дөнья картасы буйлап сузылган илләрдә яшәүче төрки халыкларының үзара бердәмлеге, борынгыдан килгән бәйләнешне саклап калулары сыкландыра. Без һәр кайсыбыз гаҗәеп төрле һәм шул вакытта бик охшаш та. Борынгы төрки халыклар шал тарихта үзләренең мәңге җуелмас тирән эзләрен калдырганнар. Гаять зур киңлекләрне үз эченә алган төрки каганлык дигән мәгърур дәүләтләрен булдырганнар. Озак еллар буена Азия һәм Европа континентларын бер итеп яшәгәннәр. Шуңа да Азия һәм Европа тарихларын төрки татар тарихыннан аерып алып булмый. Бу бергәлек халыкларның яшәү рәвешләрендә дә, үзара мөнәсәбәтләрендә дә чагылыш тапкан. Бүгінгі Россиядә дә төрле милләт һәм дин вәкилләре үзара тату яши. Бу дуслыкның беренче адымнары әнә шул заманнарда ук салынган. Төрки каганлык һәм Бөек Болгар чорыннан урнашкан мәдәни багланышлар вакытлар узу белән тагын да ныгый, байый бара. Милләтләр бердәмлеге турында сөйләгәндә, Казанда 2012 елда ачылган Халыклар дуслыгы йортын да әйтмичә үтә алмыйбыз. Аның исеменә җисеме туры килеп тора. Ул чыннан да милләтләр арасында дуслык, татулык өчен фидакар хезмәт куючы оешма. Россия Федерациясендәге иң матур һәм иң зур дуслык йорты да әле ул. Анда республикабыздагы милли мәдәни оешмалар өчен уңайлы шартлар тудырылган. 300 кешелек концерт залы, 75 кешелек конференцияләр залы, 25 кешелек сөйләшүләр белмәсе һәм искитмәле мәгълүмат үзәге бар. Халыклар дуслыгы дигәндә без әлбәттә тугандаш халыкларны гына исәпкә алмыйбыз. Гомумән бөтен милләтләр арасындагы үзара бердәмлекне күз уңында тотабыз. Татарстаныбызда әлеге нисбәттән шактый күп эшләр башкарыла. Һәр даим төрле чаралар үтә. Әлбәттә, әлеге чаралар гына дуслык күрсәткече булып тормый. Татулык беренче чиратта безнең үзара көндәлек аралашуда, ярдәмләшеп, хәл белешеп, бергә хезмәттәшлек итеп яшәүбездә чагыла. Минем уйлавымча, татарлар һәр вакыт безнең халык дөнья буйлап гел алга баралар, гел алга күрсәткечләр белән баралар. Бу тагын бер зур бөек күрсәткеч татарның. Дөнья буйлап җыябыз төрки халыкларны, бөтен халыкка күрсәтәбез, төшереп аласыз һәм дөнья буйлап күрсәтәсез дә. Бу беренчедән теге Евровидениеларга караганда да бер җыелып, мотор иттереп безнең көчне күрсәтә. Рәсәйдә яшәгән, андан читтә яшәгән булсын, төп мөселман халыклар җыела бит инде. Шуңа күрә бу зур юнәлешкә без сөенергә тиеш һәм уңышлар телисе килә. Мин үзем дә гомерем буе гастрольләрдә йөргәндә, Урта Азия республикаларында булмасын, Үзбәкстан, Таҗикстан, Казакъстаннарда йөргәндә җырладым төрле халыкларның җырларын. Мин Özbekçe'de barigal, canımın cananası barigal deyip cırlagan kişi Tacik jırında, Kazak jırında
һәм башка телләрдә дә җырлар бар. Фестивальне татарстанлыларның чыгышы ачып җибәрде. Бу гаҗәп тә түгел. Кабул итүче, кунак итүче якта без, Татарстан бит. Алия Ганиева иҗат иткән туган туфрак дигән өр-яңа җыр белән чыгыш ясаячакмын. Бу беренчедән, һәм инде әлбәттә бүгенге фестиваль бик матур эш. Һәм аның тыңлаучылары күп булсын, аның популярлыгы булсын. Киләчәктә дә һәрвакыт аны безнең фестиваль дип кабул итсеннәр һәм һәрвакыт халык шулай яратып килсен. Наша теләктә калам. Әлбәттә җыр моңаша безнең аралашу, җыр моң белән без авыр вакытларда элегелектән халыкка көч терәк булып яңгыраган җырларыбыз әз түгел тарихта. Бүгенге көндә дә бүгенге эш, шушы фестиваль халкыбызга шундый катлаулы заманда бер терәк булсын. Анда яңгыраган җырлар, анда башкарылган һәрбер номер, һәрбер чыгыш, әлбәттә ул халкыбызның күңелендә ниндидер бер ярдәм терәк уятсын. Оештыручылар гына түгел, барлык катнашучылар да шараны төрки милләтләренең мәдәниятләре арасындагы күпер дип ассызыклады. Менә беренче чиратта әйтәсебез килә, менә шулай милләтләрне берләштерү үстендә без инде беренче ел гына эшләмибез. Инде күп еллар буе без Казан егетләре бөтен дөнья буенча менә шу Сабан туйларында күрешәбез, төрле төбәкләргә йөрибез, төрле илләргә йөрибез. Һәм менә шушы безнең милләтләребезнең охшашлыгын, аларның бердәм булулары бик кирәк дип саныйбыз. Һәм бүгенге көндә дә Казаныбызда шушындый чара үтүенә без чиксез шат. Бүген без Кызыл өрек дигән бик танылган җыр белән чыгачакбыз Алла бирсә. Шуңа күрә пиджакларында кызылны киергә тырыштык инде. Ул җырның тарихына килгәндә, ялгышмасам, кыргыз җырымы? Кыргыз җыры. Кыргыз җыры. Менә аның да тарихы без шулай Казакстанда Сабан туйлар белән йөргән вакытта ишеттек шушы җырны, Кызыл өрек җырын. Һәм инде түзә алмадык, чөнки ул бер туйда гына 8-10 тапкыр яңгырамаса ул җыр, ул туй булмый. Шуңа күрә без ул җырны үзебез белән алып кайттык һәм ул монда да, Татарстанда да бик популяр булды. Без аны әлбәттә тәрҗемә итеп җырлыйбыз инде. Шуңа күрә татарча, кыргызча, халык җыры дип әйтсәк тә була. Кызыл өрек йөргәнләр акузадан очырганда кызыл өрек син калдың мин сине күреп кызыл өрек ал син мине очыр бүбе кызыл өрек син калдың мин сине күреп. 4 ноябрь халыклар бердәмлеге көне. Ул тынычлык, иминлек, бәйсезлек өчен бердәмлек символын чагылдыра һәм тирән рухи мәгънәгә ия. Бу көн илебез тарихына хөрмәт белдерү һәм аның данлыклы традицияләрен дәвам иттерүнең бер күркәм билгесе. Дәүләт күләмендәге бу бәйрәм 1612 елгы тарихи вакыйгаларга барып тоташа. Халыкара бердәмлек көне буларак 2005 елдан билгеләп үтелә. Тарихта тирәнес калдырган бу көннәрдә безнең ата-бабаларыбыз, төрле милләт, дин һәм төрле катлам вәкилләре бер булып, уртак ватаныбызны чит ил басарлардан азат иткән. Төрле милләт кешеләренең иң югары максатларга ирешү өчен берләшүе, ватанга карата чиксез мәхәббәте һәм ватанпәрвәрлеге илебезгә тарих сынауларын җиңеп чыгарга ярдәм иткән. Яшебезгә, шөгыльләребезгә, максатларыбызның нинди булуына карамастан, безнең үткәнебез, бүгенгебез, киләчәгебез илебезнең язмышы белән тыгыз бәйләнгән. Халыклар бердәмлеге көне тирән рухи мәгънәгә ия. Ул безне бердәм булырга, ата-бабаларыбызның каһарманлыгын хөрмәт итәргә өйрәтә. Уртак көч булып тупланып яшәүбез, авыр чакта бер-беребезгә ярдәм кулы сузуыбыз, җәмгыятебездәге вакыйгаларга битараф калмавыбыз, төрле дин һәм милләт халкына, аларның гырыф-гадәтләренә хөрмәт белән каравыбыз күп милләтле илебезнең көчен тәшкил итә. Халыклар бердәмлеге көне Россия дәүләтендә гомер кичерүче төрле милләт вәкилләренең уртак бәйрәме ул. Россиянең кайсы гына өлкәсендәге, республикасындагы, шәһәр авылларында яшәсәк тә, безне уртак максатлар берләштерә. Без үзара ихтирам, тынычлык, иминлек һәм гаделлеккә тугры калып, Россия халыкларына хас булган бердәмлекне һәм гасырлар буена тупланган туганлык, кешелеклелек, дуслык хисләрен ныгытабыз.
Безнең илебез күп милләтле, күп конфессияле, халык бердәмлеге безнең дәүләтебезнең ныклы нигезе. Без гасырлар дәвамында тынычлык һәм татулыкта яшибез, һәм халыкларның бердәм булуы нәтиҗәсендә әлеге уңышларга ирешәбез. Республикабыздагы дуслык һәм татулык нәтиҗәсендә алга таба үсеш перспективабыз бар. Дигән иде бер чыгышында Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Казан шәһәре мэриясе тарафынан оештырылган күп милләтле Татарстанның музыкаль традицияләре концерт очрашуы ошбу видеоязманы караудан башланып китте. Халык авыз иҗатын туплаучы экспедицияләр барышында төшерелгән икән алар. Татарстанда 5 халык яши. Татарлар, чуашлар, орыслар, марилар, мордва. Аларның бөтенесенең үзенә хас фольклор бар. Музыкаль фольклор. Җырлар, биюләр, хореография, төрле музыка уен кораллары. Алар бөтенесе охшаш, ләкин һәрбер халыкка үзенә генә хас үзенчәлекләр бар. Шул үзенчәлекләрне без эзлибез, яздырабыз, халык җырларны яздырабыз, халык җырларына өйрәнәбез, үзебез җырлыйбыз. Быел без Балтачта, Тәтештә, Югары Осланда булдык һәм Оренбург өлкәсендә булдык. Тагын без Киров өлкәсендә булдык. Татарларны яздырдык, урысларны яздырдык һәм мариларны яздырдык. Шарада Казан консерваториясенең фольклор ансамбле Идел һәм Урал буйларында яшәүче халыкларның татар, рус, мари, чуаш, башкорт, мордва, удмуртларның традицион җырларын башкарды. Бирегә халкының гореф-гадәтләре белән кызыксынучы яшь буын гына түгел, фән өчен үзенең зур өлешен керткән галимнәребез дә килгән иде. Бүгенге көндә Казанда музыка мәктәпләрендә дә татар, рус, мари, чуаш, удмурт традицияләрендә сакларга, балаларга өйрәтергә теләк бар. Моның өчен укытучылар әзерләнә. Безнең консерваторияның этномузыкология кафедрасында, шулай ук мәдәният институтында да андый безнең кафедралар бар. Әкренләп укыту әсбаплары әзерләнә, методик ярдәмлекләр әзерләнә. Әлбәттә, бу хәрәкәт чынлап та ныгып китсә, берничә елдан біз инде аның матур нәтиҗәләрен дә күрербез дип уйлыйм. Шарада Казан Федераль университеты, Мәдәният һәм сәнгать институты студентлары, музыка мәктәпләре укучылары һәм аларның укытучылары, әти-әниләре катнашты. Бүгенге публика инде ул көтеп алынган публика булды, чөнки монда инде белгән кешеләр килделәр дип әйтергә кирәк, һәм алар гына да түгел, безнең игъланнарны күреп ят кешеләр дә керделәр. Һәм инде менә күбесе бик яратып чыгып киттеләр бу кичәне, һәм инде тагын чакырыгыз, тагын килә дип киттеләр, чөнки менә мондый кичәләр алар кирәк. Безнең Казанда яшәүчеләр дә, балалар да күбесе дә белмиләр, мәсәлән, ниндидер халыклар турында, аларның костюмнары турында, милли киемнәре, традициялары турында. Һәм менә мондый кичәләр аша без аларга аларның байыта алабыз һәм күбрәк информация биреп, инде безнең традициялар турында аларга да информацияны бирә алабыз. Халыклар бердәмлегенең үрнәге булган Татарстаныбыз киләчәктә дә йөзләгән милләтләр һәм төрле дин әһелләренең дуслыгын саклап, туган телләргә, милли мәдәниятләргә игътибарны югалтмыйча, матур нәтиҗәләр күрсәтеп чәчәк атсын иде. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген халыклар бердәмлеге көне, төрле милләтләрнең үзара бәйләнеше, төрки халыкларының рухи якынлыгы һәм күптән түгел мәркәзебездә узган Казанда Шәрык базары халыкара эстрада фестивале хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.
Чаваш челги бурчухне тынже путмейді. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.